Зәңгәр экрандар янына яраткан хәләл ефете, хәстәрлекле әсәй, ягымлы өләсәй, Люция Фуат кызы Исмәгыйлеваны сакырабыз. Кадерлебез 1965 елда Күгәрсен районы Сәлих авылында дөньяга килә. Исем авылында белем алып, яшь кыз Стәрлетамак дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетына укырга инә. 1987 елда кулына диплом алган яшь белгез Туган районына эшкә кайта. Бар булмышын балаларга математика фәненең серләрен төшендерергә багышланы. Әле булһа ла Мурак авылының 1нче мәктәбендә уңышлы эшләп йөрий. Тормыш иптәше Фәрит Хөснетдин улы менән инде 33 ел кулга-кул тотынышып, тормыш юлынан бергә атлайдар. Мөхәббәт емештәре ике балаларына гомер бүләк итеп, укытып, туйдар яһап, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Кадерлебез, һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәребезне yetkерәбез һәм узын гомер, именлек, бәхет, шатлыктар, күтәренке кәеф һәм иң мөһиме ныклы һаулык теләйбез. Балаларыңдың кадер хөрмәтенә төренеп, артабанда шулай тормыш ямен тоеп, күңел тыныслыгында гомер ит. Һәр вакыт шулай кешелекле, көсле рухлы, ярдәмсыл, изгелекле булып кал. Барлык яхшылыктарың, йөрәк йылың, назың, ярдәмең өчен сикһез рәхмәтлебез. Без һине бик нык яратабыз. Иң изге теләктәр менән тормыш юлдашың Фәрит, балаларың Лилия, Ришат, кияүең Бен, киленең Айгөл, иянең Данияр, Миннеаполис, Өфө калалары, Мурак авылы. Бына шундай бай йөкмәткеле котлау сәламе язып җибәргәндәр һезнең якындарыгыз. Уларның изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Сөюгә сусан җанга мәхәббәт булып тулдым. Сине очратып булдыммы, әллә бөтенләй туңдым. Сине очратып булдыммы, әллә бөтенләй туңдым.
кем тойган